Кадерле дусларым, мен Гүлия Хамидуллина Кабаттан да сезнең белән. Ил җирләргә бир тик тынычлык. Тәрәзләрдән кояш көлеп карый, яз җитә дип хәбәр салгандай. Тәрәз төпләрендә гөлләрем дә биреләнеп сүрән салгандай. Кыска гына бу сөңгеләр эленгәннәр инде кыекка. Кала бара чыпчык ишәр сулар, чана үткән изгә җыелып. Койма башларында псекәйләр мыраулаша инде башкача. Канатларын кагып чыпчыклар, куаныша кояш нурында. Иртә башларында әтәчкәйләр, иртә таңнан сүрән салгандай. Һәр бер йортка шулай әтәчкәйләр яз килүен хәбәр итәләр. Язлар безгә һәр чак аяз күкләр. Ил җирләргә бир тик тынычлык. Бар дөньяга кайтар аяз күкләр. Куанышлар тулы көннәрне. Җир шарына кайтар язларым.